Эмир Сафин кичкенеден хоккей белән шөгыльләнә. Инесе дә бу спорт төренә битараф түгел. Хоккей белән бәйле китаплар күп. Нәкъ Акбарс клубы турында юк иде. Бу китапта безнең кебек шук егет кызлар сурәтләнгән ди малай. Әнием белән һәм апаем белән бу китапны укыбыз. Балаларның бик тә плотный график. Китап укырга дөресен генә әйткәндә бик вакыт та калмый, но менә кичләрен тырышабыз инде китап укырга. Менә бу китап сөйләүләр буенча ул безгә бик тә ошады. Без аны бик тә рәхәт иттереп укырбыз дип өметләнәм. Тормышны ярату, әти-әни һәм балалар арасындагы мөнәсәбәтләр, хыялыңа һәм милләтеңә тугрылык 94 битлек басмага барда сыйган. Биредә 8 яшьлек Камилнең маҗаралары һәм хоккейга карата мәхәббәте сурәтләнгән. Показывает, какой путь необходимо пройти. Бу китапта бөек хоккейчы исемен йөртер өчен нинди юл үтәргә кирәклеге тасвирлана. Моның өчен тимер аяк киеп, кулга кәшәкә алуына җитми. Эмиль дуслары белән барлыкка килгән каршылыкларны җиңәргә тырыша. Китап авторы Анастасия Маркелова. Ул үзе дә кичкенәдән бу спорт түре белән кызыксынган. Эмиль балаларда китапларга карата мәхәббәт уятыр дип өметләнә ул. Белем алу һәм спорт янәшә торырга тиеш. Зиннәтулла Билалетдинов та шул фикердә. Чтение или образование, я думаю, что это очень важно. Китап уку белем туплау балалар өчен бик мөһим. Фикерле спортчы гына яхшы уенчы була ала, теләкләренә ирешә ала. Хоккеистлар күп итеп укырга, спорт белән шөгыльләнергә һәм белем тупларга омтылырга тиеш. Китапны 13 меңнән артык тираж белән бастырганнар. Тиздән аны барлык балалар да укый алачак. Югалган кәшәкә сире яки гади малайның маҗаралары китабы республиканың барлык китапханәләренә таратыла. Ляна Бәхтиева, Алмаз Заядинов, Яңа Гасыр каналы.